Конгрессмен бәрі тапшыуын башлыйбыз. Тапшыуыбыз кунагы Бүтін дөнья Тота яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин. Хәерле көн, Тәбрис. Хәерле көн. Тәбрис, менә татарча диктант соңгы вакытта нык популярлашып һәм нык җәелгән проектларның берсе дип әйтсәк тә була. Менә быел 27 октябрь көнне була торган диктантта күпме халык катнашыр дип өмет итәсез? Менә хәзер саннар җыябыз. Гадәттә без запас белән әйтергә Яратабыз. яратабыз гына түгел, кирәк тә ул. Чөнки бланклар, башка әйберләр, каләмнәр әзерләнә, ул оештыручылар ягыннан теге 70 килсә дә барыбер 100-не әзерләп кую ул нормаль күренеш. Хәзерге вакытта нокталар буенча әйтә алам, менә 300-гә якынлашып килә нокталар. Әле бар мәсәлән Түбән Новгород, Төмән, Омск, Чиләбе, алар үзәкләштерелгән рәвештә үзләренең районнарында һәм авылларында да оештыра. Бу Татарстанга да кагыла. Без элемтә тотабыз мәсәлән Кайбыч белән, Кайбычның авылларында да язалар. Мәсәлән, элемтә тотабыз Түбән Кама шәһәре белән, Түбән Кама шәһәре үзе үзәкләштергән рәвештә авылларында да оештыра. Шуңа күрә нокталар күбрәк, менә без элемтә тоткан кешеләр, алар 300-гә якынлашып килә. Бу бик зур сан. Әле Татарстанның һәрбер районында оештырыла. Һәрбер зур яки кичкенә шәһәрендә уздырыла дип алсак та, бу 5000-гә якын кеше. Инде төбәкләрне, илләрне алсак, безнең менә шундый бер үзебез өчен ни бар, сан бар, 10,000 кеше Алла бирсә катнаштырырга исәп. Башка елларны безнең 2000, менә шулай 3000 моңарчы булган акцияларда катнашып килде. Минемчә бу шундый 2-3-4 тапкыр күбрәк булса, бу яхшы адым була. Чынлап та ул ажиотаж сизелә быел, чөнки менә мин әйткәнемчә, ул илләр саны ягыннан анда 20-дән артык илдә катнашалар. Һәрбер илдә берничә нокта. Һәм мәсәлән Казакъстаннан инде язмый торган шәһәре калмады буга инде. Илләргә килсәк, төбәкләрне әйттем инде, шулай бит районнарында, авылларында уздыра торган төбәкләр күп. Төбәкләр 3-4 тапкыр саны артты. Татарстанда элек без зур шәһәрләрне генә ала идек. Безгә кушыла иде традицион рәвештә инде Чаллы, менә Түбән Кама, Казан тирәсендәге шәһәрләр буалар. Быел инде һәрбер район яза. Казанның үзендә генә дә 30-га якын нокта. Һәр кайсы гына районда яшәмәсен кеше, ул авиатөзелештә, анда Мәскәү районындамы, ул үзенең өе янында гына барып, колледжмы ул, югары уку йортымы, ул анда барып яза ала. Чөнки ачык доступ, ветеринар академиялар, спорт академиялары, безнең фәкать теге филология, гуманитар фәннәр белән генә бәйле вузлар түгел, югары уку йортлары, төзелеш институты, университетлары, алар бөтенесе дә кушылды бу хәрәкәткә, һәм Казанның берничә мәктәбе шулай яза. Минемчә бу бик перспективалы, ничектер күтәреп алдылар, бөтенесенә дә ашый. Без үзәкләштерелгән рәвештә филологлар белән эшлибез, филологлар, кураторлар бар безнең. Кемне тикшерәчәк менә бу язган диктантны? Менә ул берлеш безнең филолог-кураторлар, алар студентлар. Алар безгә бу эшне оештырырга ярдәм итә. Менә минем көн саен анда хатлар килә төбәкләрдән, иләрдән, чөнки алар ачкан перепискалар бар. Һәрберсенә үзләренең бер-ике ил, берничә төбәк, берничә район, алар шуларга инструкциялар биреп, аларның моңзарларын тыңлап, сорауларына җаваплар эзлиләр. Инде бар тагын бер 20 галим филолог, укытучылар, алар инде текстны әзерләргә, авыр сүзләрне менә без интернетка чыгарып барабыз. Шуннан соң кагыйдәләр, менә шушы диктантка әзерләнгәндә нинди кагыйдәләр кирәк, шуларны оформлять итеп чыгарып барабыз. Һәм инде килгән эшләрне барсында тикшерер өчен шушы 20 филолог эшләячәк. Бу филология институты, алар безнең тулыканлы партнерлар бу эштә. Алар моңарчы да безгә ярдәм итеп килделәр. Бу юлы инде менә шулай кирәнрәк кереп, алар белән якыннанрак эшлибез бу эшне. Без менә мәсәлән Мәскәүдә яздылар ди, сертификатлар бирелә дип әйтәбез. Аларга сертификатлар ничек тапшырылачак мәсәлән? Беренчедән электрон вариантта, чөнки һәрберсенә теге анкета язачак. Алар үзләре үк шулай сорый, оперативно үзебездә булса дип. Бөтен данныйларда ноябрь ахырына кадәр
исем, фамилия язалар кешеләр инде. Һәм һәрбер мәйданчыкның үзенең номеры бар. Шул номер буенча һәм үзеңнең исем, фамилия буенча мин мәсәлән үземнекен белә алам. Билгесен һәм үземә сертификат ала алам. Беренчедән икеле куелмый. Һәм бөтен кеше дә сертификат ала катнашучы. Кем 5-легә язган, бу диктант теге мәктәптәге диктант кебек түгел. Монда 2-3 хата җибәрсәң дә Ярый. 5-ле алып була. Менә мин былтыр язган идем анда, җомга көн кич белән анда 2-3 хата караган идем, 2-3 хата җибәргәнмен анда. Барыбер 5-ле куелган. Бәлки сиңа тәбрис ярулин булган өчен куйганнар дип эшләнә. Юк, анда беренчедән мин тәбрис ярулин дип язмадым. Бу да ярый. Берәр кушамат или үзең уйлаган берәр исем язарга мин махсус куймадым үз исемемне. Һәм шул исем буенча тикшерәсең шуннан соң. Шул исемме? Әйе. Аңлашылды. Сертификатта шул исемгә бирелә. Аңлашылды. Һәм инде тагын без бер үзенчәлек уйладык. Менә бу бит инде әсәрләр билгеле. Мәсәлән, Гаяз Исхакыйның Күзен язалар, күз әсәрен. Абдулла Алишның Нечкәбилен чит төбәкләрдә, чит илләрдә язалар. Менә бер хатасыз язган кеше шушы үзекне, әле бит вакыт бар, бу әсәрне кулга алып, Укып чыгарга була. Бөтененә кадәр укып чыгып ятлап була. Менә бер хатасыз язган кешегә махсус без бүләкләр тапшырабыз, аны котлыйбыз. Әйтик инде куш тырнаклары эчендә шундай алтын сертификат алучы кеше була инде ул. Андый алган кеше бармы? Без былтыр аны практикага кертмәгән идек, фақат теге 5-ле язучыларга гына аерым сертификат ясый идек. Быел менә шундай үзенчәлек кертеп җибәрәбез. Менә мотивация өчен шушы әсәрләрне, татар әдәбиятын популярлаштыру өчен менә кеше тагын бер тапкыр бу китапны алып, аны өйрәнеп, хәтта теге иштәлеге ягыннан гына түгел, менә язылышы ягыннан да өйрәнсен дигән, өйрәнсен өчен менә шундый мотивация уйлап таптык. Тәбрис моның бит инде яшь күрсәтелми. Чикләүләре юк. Мәсәлән, 7 яшьтән алып 70 яшькә хәтле кеше яза ала. 80-гә, 90-га хәтле теләге булган кеше. Әгәр дә син 4 яшьлек анда татарча яза белә торган вундеркин икән, менә татарча диктант ишекләре һәрвакыт ачык. Әле без балалык кешеләр өчен дә махсус мәйданчык ясадык, мәсәлән, Казанда. Монда кешеләр күп булгач, сабыйлар үзәге, мәсәлән, балалар өчен аерым бер теге күңел ачу мәйданчыгы ясый, әти-әниләренә диктант яздырта. Диктант тексты 45 минутка сыйып бетәме? Дәрес 45 минут бит инде. Сыйып бетә, анда 250, максимум 250 сүз була. Шуңа күрә күбрәк инде моны кабул итәргә кирәк теге белем алу чарасы буларак. Чөнки монда авыр сүзләр тактага языла, спикерлар сәламләү, кешеләр, алар бөтенесен аңлатып бирәләр, ярдәм итәләр теге. Надзирательләр монда булмый анда. Телефоныңны өстәлгә алып куймыйлар, бу еге кебек моны күзалларга кирәкми, бу киресенчә аралашу, үзеңнең белемеңне арттыру, менә кагыйдәләрне аңлату булачак, шундый эшләр. Әле бу диктантны язганнан соң да син шушы эшең белән, мәсәлән, бу төбәктә булса филолог белән, әгәр дә ул төбәктә филолог яисә татар теле укытучысы юк икән, инде безнең Казандагы филологларга мөрәҗәгать итеп була. Ни өчен менә бу кагыйдә менә шулай бәяләнә? Ни өчен мин монда хата җибәрдем? Сиңа аңлатып бирәчәкләр. Бу шундый белем арттыру чарасы. Рәхмәт, Тәбрис. Менә мин үзем дә кызыксынам, мин татар телен камил беләм дип беләм. Ләкин үземне сынап карыйсым килә, Алла бирсә, менә шушы диктант яза торган бер ноктага барып, Ул бик кызык. менә шушы кызыкны мин дә тоеп карыйсым килә. Рәхмәт, Тәбрис. Ярый, рәхмәт. Теләгән һәркем барып, үзен сынап карый ала, диктант язып карый ала. Әйдәгез, бергә булыйк һәм диктантта катнашучыларның санын арттырыйк. Бүгенгә менә шулар. Мин Гөлнар Шәйхи, сезнең белән саубуллашам.